Бишенчиләрнең мәктәп артында яшерен штаблары бар. Спорт мәйданчыгының бер кырыенда агач мәктәпкә үк терәлеп салынган инеш буенда ул. Дәресләр бетүгә малайлар шунда китеп, үзләре әйтмешли варит итәләр. Ягъни акчага карта уйныйлар. Бүген дә шул агачтан кырыштырып ясалган куышларында мәш килеп карталарын өләшә генә башлаганнар иде. Ишектә икенче класста укучы кәкре аяклы Зәлия пәйда булды. Малайлар Шәйхи бабайның явыз актырнагына юлыккан кыяфәттә дәррәү сикерешеп тордылар. Беләләр, Зәлия мәктәптә беренче номерлы әләкче. Кәлт уйныйсызмы? Мәльям апага әйтәм. Дилик тылга киләсегез бал әле. Малай кеше булса, ике каш арасына берне генә шәпер идең дә бит. Кызларга кул күтәреп булмый шул. Малайларның юмарлыкланган йодрыклары кире салынып төште. Зәлия, матурым, жвачка кирәкме? Әмінә мин сиңа карандаш туйтырган матур әйберемне бирәм, диде Йосыф. Зәлионык, син перәннектә яратасың бит, әйеме? Түлк син безнең карт уйнаганны Мәрьям апага әйтмә инде, яме? Яллау, диде кыз, һәм биргән әйберләрне сумкасына тутырды да китәргә ашыкты. Уф! Дип җиңел сулап куйды картчылар, Зәлия чыгып киткәч. Так что мәктәптәге беренче номерлы әләкче дә хәзер безнең кулда. Тарат, Йосыф. Икенче көнне озын тәнәфестә бишенчеләрне директорга чакырттылар. Болай да усал карашлы Мәрьям апалары малайларны шактый кырыс каршылады. Түрдә, түттән каргасы шикелле Зәлия утыра. Һәм ул нидер быдылдый иде. 8-нчеләрдән киткәч, бишләрнең штабына балып юлыктым. Алда миңа бизәтке билделәр. Зәлия сумкасын ачып, андагы барлык товарларны идәнгә бушатты. Ниләр генә юк анда. Конфет, прәннек, Йосыфның карандаш торган әйберсе, һәм бишенчеләрнең гомерендә дә күрмәгән затлы печеньелар, шоколадлар директорның аяк астына коелды.